Hozir B harfini öğrenemiz. Üstten asqa. Hem bu noktadan mine unga taba. Hem yumrini yasab bitiremiz. Başta mine bu suretini kabatlayız. Üstten asqa bu mühim. Hem mine bu yumri formunu un taba. Un yakka başlap bitiremiz. Mine bu yönelişler bik mühim. Hazır kabatlap qarayız. Oaq urunda. Mine balağızda mine şulayrak yazıp gitешек. Mine bulayrak. Mine mında bala yazgan. Mine di harfleri kuni. Mine angarga mine. Alar bütünüsü de naşar tugul. Mine buların eybetrek. Mine oqşagan harflerini min sana balakayım astan көрсетіп шығамын, yazып шығамын, чектің. Міне бұл харфлер арасында оқшағанларын нашар сөз етмейші, критика сөз етмейші балаға сызып көрсетеміз. Оқшағанларын. Бала аңлайшақ. Демек, міне оқшаған харфлер кебек yazsam, әйбәт булачак. Шулай иттереп, талашмыйча ыгызга ясамыйча, бала белән тынычлап дәрес хәзерләп була. Һәм менә шушы як психологик яктан тизләтә дә инде менә тизрәк өйрәнергә ярдәм итә. Си хәрефе. Монда инде йомрый форманы китерәбез. Уң яктан сулга таба башлыйбыз. Уң яктан сулга таба. Һәм карыйбыз. Менә монда нокталар тисен. Менә тиеп чыкты. Баштан юнәлешне дөрес булсын. Аннары нокталарны тиеп чыгарга тиеш. Контроль нокталар дибез. Булай булмасын өчен, менә булай булмасын өчен. Уланы ясаса да без аңа игътибар итмибез. Бөтенләй комментарий бирмибез. Бер сүз дә әйтмибез. Тик оралларында bir-ikisi әйбәт булып чыга икән, өчесе, дүртесеме, күпме әйбәт булып чыга икән, шуларның асларына сызып кына чыгабыз. Ул бит булай да күренә, безгә генә түгел, бала да күреп торган. Менә, беренче уровень, беренче кат юнәлеше дөрес булсын, икенче кат нокталарда тиелсен. Ул нокталар ясалмаган, алар күренми, тик без алар турында уйлап кына торабыз. Так, менә шулайрак инде. Хәзер ди хәрефе. Башта беренче кат юнәлеше дөрес булсын, астан өстен асқа, аннары уң яктан сулга таба. Аларны әйтеп җибәрәм, чөнки менә күп балаларны булай иттереп ясарга тырыша. Аларга алай җиңелрәк була. Һәм өйрәнгән вакытта алар шулай булып калалар да, аннары 10 ел буе мәктәптә шулай иттереп язалар. Тиз язганда ул уңайлы булмый. Әкрен язырга туры килә. Хәзер бу суретне кабатлыйбыз. Юнәлешләрне кабатлыйбыз. Так, беренче кат юнәлешен тикшерәбез. Дөрес булды, сызырга да була. Хәзер катлаулырак икенче кат кушабыз. Юнәлеш плюс контроль нокталар дип әйтик. Менә бу урыннары тиелеп торсын. Biz o noktalarını uylap kına turabız. Менә bu harfler миңа ошады. Мин аларны сиңа балам асларына сызып җибәрәм. Әзрәк якка наклоны да булырга мөмкин. Но аны бит мәктәптә бик каты ачуланмыйлар. Аларын да сызып куйсагыз була. Минем өчен менә мөһим була юнәлеш, кабатлап әйтәм, һәм нокталарны тию. Чөнки менә моны күнекмәсә бала менә бу, мәсәлән, таякны озын итәргә. Ул аны әкренләп булай иттереп бетерәчәк.
Башта былай итә, башта былай итә. Ул ах, әй хәрефенә әйләнергә мөмкин. Шуның өчен аны өйрәтергә кирәк, шушы контроль нокталарга да. Булды. И хәрефе киләчәк видеода инде, Алла бирсә.